Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роз Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Шәһәр картиналар галереясында рәссам Земфира Бекташеваның шәхси күргәзмәсе ачылды. Искиткеч матур Татарстан чәчәкләрен Римма Солтанова күреп кайтты. Тукай чәкчәген күчтәнешкә Мәскәүгә, Германиягә кадәр алып баралар. 84 яшьлек пешекче Гөлүсә Каюмова белән хәбәрчебез очрашты. Төнлә сыра саталар, составында спирт булган сыйыкча белән сәүдә итәләр. Чаллыда алкоголь әйләнеш өлкәсендә закон бозу очраклары ешайды. Бу хакта алкоголь инспекциясе белгечләре хәбәр итә. Эшче төркем атнага берничә тапкыр рейдлар уздыра, закон бозу очракларын терки. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Җәйен алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре фанфориклар сатучы яңа сәүдә нокталарын ачыклаган. Зарлар 28-нче ел 2-40 комплекслар буенча кабул ителгән. Газ бистәсендәге бер микрорайонда гына мондай нокталар берничә. Мисал өчен, элеккеге ЗАГС бинасында хуҗалык өчен кирәк-яраклар сатылучы 2 кибеттә итәк астыннан спирт саталар. Да, здесь бывает, ловит. Здесь когда привозят, когда нет. В этом магазине продают. Вот не в этом, вот здесь, вот там, то везде. Вот здесь. Да, и потом еще здание. Иң күп зарланулар төнлә сыра сатуга кагыла. Таких жалоб за 5 месяцев 513 жалоб поступило в кислородный контроль. По возможности эти жалобы отрабатываются. Если выявляются нарушения, то заявителям положено материальное вознаграждение от 1 до 3 тысяч рублей. Закон бозган өчен эшмәкәрләрне штрафларга тарталар. Әмма бу аларга киртә түгел. Кайчакта кечкенә кибетләр челтәренә карата салынган штрафлар күләме берничә 100 меңгә кадәр җитә. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Владимир Путин гражданнарны бурычый торган сорауларга җавап бирәчәк. Традицион туры элемтә 20 июнь көнне сәгать көндезге 12-дә башлана. Әлеге форматтагы аралашу 17-нче тапкыр оештырыла. Туры элемтә өчен хәбәрләрне эшкәртү үзәге 10 көн элек эшли башлады. Сорауларны кабул итү әле дә дәвам итә. Аларны 8-800-240-40 телефон номеры буенча яисә 040-40 номерына СМС яки ММС хәбәр җибәрергә мөмкин. Без шәһәрдәшләрдән ил башлыгына нинди сорау бирер идегез дип кызыксындык. Я хотел бы задать вопрос Владимиру Владимировичу Путину. Что касаемо будущего наших детей, и в первую очередь касаемо детей-инвалидов. Очень много детей, которые нуждаются в дорогостоящих операциях. То есть хотелось бы, чтобы не от простых граждан, скажем так, исходило это, а именно от нашего правительства. Мин Казанга институтка кирергә теләк белдергән идем һәм шуннан чыгып минем шундый сорау чыккан иде. Нишләп шундый эс иң мөһим юнәлешләргә шундый эс бюджет урыннар бирелә. Мин Путинга ике сорау бирер идем. Беренчесе аны. Ни өчен безнең Россиянең төрле өлкәләрендә, төрле шәһәрләрендә укытучы хезмәте өчен, бер үк хезмәт өчен төрле түләү каралган? Икенчесе, биология укытучысы буларак шундый сорау кызыксындыра. Нәрсәдән чыгып безнең пенсия яшен арттырдылар икән? Иратларыбызның күбесе 70%-ка якыны 65-кә кадәр дә яши алмый. Картиналар галереясында Земфира Бекташеваның шәхси күргәзмәсе ачылды. Анда гаҗәеп матур чәчәкләр куелган. Рәссамның иҗаты чаллыларга яхшы таныш. Аның уникаль техникасы нәкъ менә 90-нчы елларда безнең шәһәрдә туа. Татарстан чәчәкләрен беренчеләрдән булып безнең хәбәрчеләребез күреп кайтты. Якты төсләр, берсеннән-берсе матур татар милли бизәкләре. Картиналар галереясының кече залы чәчәкле аланны сабан туйларны хәтерләтә. Күргәзмәнең исеме дә Татарстан чәчәкләре. Күп кенә эшләр безнең тарих турында, аннарысын Габдулла Тукай темасына багышланган сабан туй ва милли бәйрәмнәргә багышланган эшләр монда бик күп. Земфира Бекташеваның картиналарын башка бер кемнеке белән дә бутамыйсың. Үз сәнгати алымы, үз йөзе. Ул татар чигеше тамбур җый аппликация сәйлән куллана. Нәтиҗәдә күз явын алырлык паннолар туа. Үзеңнең татар икәнеңне тоясың. Шул хәтле үзебезнең Татарстанның шул хәтле матур республиканың тоеп, менә шул хәтле матур тойгылар уята инде Земфираның эшләре бездә. Автор үзе күргәзмәне ачуда катнаша алмады, әмма ябылуына килергә уйлый. Земфира Бекташеваның аллы-гөлле чәчәкләрен картиналар галереясында бер ай дәвамында күрергә була. Күргәзмәдә Земфира ханымның әтисе танылган рәссам портретчы Нәкыяга Бекташевның да картиналары куелган. Аларның берсе Владимир Ильич Ленин.
Күргәзмәгә куелган эшләрнең 5-сен Земфира Бекташева картиналар галереясына бүләк итеп калдырачак. Римма Султанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сабан туйлары дәвам итә. Чаллыда татар халкының милли бәйрәме гөрләп узса да, күбесе Казанныкына чит илләрдә уза торганнарына кунакка җыена. Чаллы янында урнашкан Гәрдәли авылында яшәүче Гөлүсә апа Каюмова бүләккә иң яхшы күчтәне чәк ди. Ул бу татлы ризыкны атнасына берничә тапкыр пешерә. Германиягә кадәр әзерләп җибәргән, күршеләрен, дусларын чакырып, чәй табыны артында өендә дә еш кына бәйрәмнәр уздыра. 84 яшьлек чәк пешерүче белән хәбәрчебез очрашты. Гөлүсә Каюмова өендә янә бәйрәм сыңгарада вакыт ягы тыгыз булды. Әллә кайларга күчтәнәчкә алып барырга чәк сорап килделәр ди ул. Вакыт табылуга өендә дә күрше күләм белән кечкенә сабантуй оештырган. Мәскәүгә институтка экзамен бирергә бардылар. Тау хәтле итеп 40 күкәйдән чәк пешердем. Аны матур бәләкәй конфетлар белән бизәдек. Аны даже экзамен да бирдермәгәннәр. Татарстан дип язык конфет белән өстенә. Шаклар катканнар, экзамен да бирдермәделәр дип. Диплом алып кайттылар. Менә минем чәк белән. Аллага шөкер. Чәк пешерүчеләр гадәттә рецепт белән бүлешми кул китә дип курка. Әмма Гөлүсә апаның киресенчә үзенең һөнәрен башкаларга өйрәтеп калдырасы килә. Җәен аның планнары зурдан, тәмле кайнатмалар, хаклар ясар өчен җиләк-җимешләр җыярга кирәк ди ул. Бүгенге мнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Покупай шубу летом со скидкой до 70%. Сотни моделей шуб. Большие размеры в наличии. Рассрочка только с 21 по 23 июня в Экспокаме.